إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләгән, халык иткән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең гаделлеге белән кемне дә булса туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кемне дә булса хак юлга ирештерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге хутбамда, бүгенге сүзләрдә җәмгыять арасында бик киң таралган бер шир, бер күренеш турында сөйләп узасым килә. Һәм бигрәк тә соңгы елларда без бу хакта бик еш ишетәбез, ул да булса депрессия. Депрессия сүзе. Һәм әлбәттә, депрессия турында тиб, медицина галимнәре арасында бәхәс бар. Ширме ул, яки ул бер күренешме, яки бер күңел халәтеме икәнлеге турында инде шушындый бәхәсләр бар. Әмма ләкин күп ишракларда кеше депрессия сүзе астында үзенең эшсезлеген, күңел төшенкелеген һәм һөнәрсез йөрүен яшерә. Һәм шуңа күрә бүгенге хутбада мин әлбәттә инде авыру дәрәҗәсенә җиткән һәм сәгатьләр буена тәрәзәгә карап торырлык шушындый депрессияның иң төбендә булган кешеләр турында сөйләмим. Аларны инде табиблар дәваласын, аларга инде табиблар һәм инде специалистлар ярдәм итсен. Әмма ләкин мин бүгенгесе көндә, мөхтәрәм җәмәгать, хәлләре шушы кешеләрдән җиңелрәк булганнар турында сөйлисем килә. Һәм менә еш кына депрессиядә булган кешеләр, алар әйтәләр, дөнья авырлык ди, мәшәкать ди. Менә бу булмады, акча булмады, эш булмады, дуслар белән булмады, хатын тыңламый, һәм башкасы, һәм шулай итеп ахырда нәрсә дип әйтәләр? Яшәүнең тәме бетте дип әйтәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Ягъни, бөтен дөнья соры төскә кергән, бер рәхәтлек тә күрми. Субханаллах. Әгәр дә Коръәнне ачып карасак, әгәр дә пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрен ачып карасак, бер генә кешегә дә җип-җиңел, бик зур рәхәтлек булачаклыгын күрмәячәкбез. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә бу дөньяда эшләргә, бу дөньяда изгелек кылырга, бу дөньяны безнең өчен урак өсте итеп кылды. Бу дөньяда эшлисең, тырышасың, түзәсең, нәрсә өчен? Бу дөньядан соң килә торган мәңгелек тормышта рәхәтлек чигү өчен.
мәңгелек тормышта үзеңә бәхет һәм шатлыклар булуы өчен бу дөньяда әз генә булса да тырышырга туры киләчәк. Әз генә булса да килеп чыккан авырлыкларга сабырлык, түземлек күрсәтергә кирәк булачак. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Балад сүрәсендә мондый аятларында әйтә: "Лaqad халaqнал инсана фи кабад." Дөреслектә без кешене ди авырлыкта яраттык дип әйтә. Һәм карагыз, кешенең тууы да, тууннан алып үлеменә хәтлек аның авырлыклар. Аны әнисе тилмереп таба, әнисе инде 9 ай буена карнында йөртеп, аннан соң авырлыкларда, схваткаларда баласын таба. Ләкин бала тапканнан соң 5 минуттан соң әни кеше өчен бөтен авырлыклар онытыла. Ни өчен? Чөнки аның газиз баласы туган. Аның шушы сабый нарасые булган, һәм ул аңа карап торып бөтен авырлыкларны оныта. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кеше үсә барган саен аңа укырга кирәк, аңа эшләргә кирәк, аңа хәләл җифет табырга кирәк гаиләне төзер өчен. Һәм менә шушындый төрле авырлыклар килеп чыга. Һәм ул һәр вакыт шушында, шушы юлда эшли, һәм инде бер генә кешегә дә җиңел генә кесәсенә бер дә керми. Тырышлык күрсәтергә кирәк. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кешене авырлыкларда яраттык дип әйтә. Һәм әгәр дә игътибар белән, гыйбрәт белән кешенең тормышына карасагыз, ул нәкъ шулай булганлыгын күрерсез. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Мөлк сүрәсендә, Тәбарак сүрәсендә мондый сүзләре бар: "Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала." Раббыгыз ди, сезнең кайсысы сезгә үлем һәм тормышны сезне сынар өчен барлыкка китерде дип әйтә. Һәм арагызда кемнең гамәлләре яхшырак, кемнең гамәлләре изгерәк булыр өчен, шушыны белер өчен, сынар өчен сезне яратты дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу сынар өчен дигән сүз, ягъни бу дөнья имтихан урыны. Бу дөнья сынау урыны. Һәм әлбәттә, бер генә сынау да җиңел булмый. Мәктәптә дә укыганда да шулай, университетка укырга кергәндә дә шулай, имтихан җиңел булмый. Аның өчен укырга кирәк, аңа әзерләнергә кирәк, һәм шул вакытта шушы сынауны инде уңышлы рәвештә үтеп чыгасың. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребезнең хадисләренә карасаң, Пәйгамбәребез безгә нәрсә дип әйтте җиңеллек турында һәм авырлык турында? Пәйгамбәребез әйтте: "Пәйгамбәрләр иң зур сынауларга очраган Аллаһ куллары" ди. Ягъни иң зур авырлыклар, иң зур сынаулар пәйгамбәрләргә килде. Пәйгамбәрләр кемнәр соң алар? Кемнәр алар? Илчеләр. Алар кешелек тарихында бөтен Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары арасында иң хәерле бәндәләр, иң хәерле адәм затлары, иң хәерле мәхлуклар, алар илчеләр һәм пәйгамбәрләр булдылар. Бер генә изге кеше түгел, әүлия да түгел. Иң беренче, иң элек пәйгамбәрләр һәм илчеләр. Шуңа карамастан, Аллаһ илчесе нәрсә ди? Шуңа карамастан, алар иң хәерле бәндәләр булуына карамастан, иң авыр сынаулар аларга килде дип әйтә. Һәм шуңа күрә алар гомерләрен Аллаһ разый булган хәлдә үткәрергә тырыштылар. Демәк, дөнья җиңел түгел. Җип-җиңел булган булса, без Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләренең тәмен сизмәс идек. Һәм аларның рәхәтен күрмәс идек, кадерен белмәс идек. Хәтта менә үзебез дә беләбез, эшләп тапкан акчалар, әгәр дә без тир түгеп, тырышып эшләп алган акча булса, без аны кадерлибез. Без аның бәясен беләбез. Без аны теләсә нәрсәгә сарыф итәргә, юкка чыгарырга бик тә ашыгып тормыйбыз. Һәм шулай ук менә кеше тормышына карасаң, дөньяга карасаң, кайсы бер кешеләр тумыштан байлыкта туалар. Аларның кичкенә вакыттан алып бөтен әйберләре муллыкта, бөтен әйберләре рәхәтлектә. Алар арасында кайсы берләре хәтта көненә бер генә көндә эшләмәгәннәр. Һәм шул кешеләр арасында карасаң, аларның кайсы берләре хәтта гомерләреннән туялар. Рәхәтлек тапмыйлар. Һәм ахыр чиктә Алла сакласын,
суицидмы, фәләнме, төгәнме, шуның ише әйберләр белән бу дөньядан китеп баралар. Ни өчен? Чөнки аларның дөньяның тәмен татымадылар. Рәхәтен белмәделәр, кадерен туймадылар. Һәм шул рәвешле тормышның тәмен югалталар, кызганыч. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, күп кенә кешеләр үзләрен депрессиядә дип уйлыйлар, ләкин чынлыкта аларның депрессия дип уйлаган әйберләре ул бары тик эшсезлектән килеп чыккан сагыш кына булып санала. Сагыш кына була. Һәм галимнәрнең берсе булай дип яза, Шәйх Әхмәд ди, икенче бер галим турында әйтә. Шәйх Әхмәд кешеләргә ярдәм итәргә бик нык ашыкты ди. Чөнки ул әйтүенчә, син кешегә ярдәм иткән саен, Аллаһ та сиңа ярдәм итәчәк. Һәм менә шул сәбәпле иң бәхетсез, иң кәефсез, иң бөек кешеләр, алар ди, нәрсә эшлиләр? Ярдәм итмәгәннәр. Шул рәвешле бош йөргәннәр. Аларның бер сөенечләре, бер шатлыклары да юктыр. Аларга капма-каршы, аларга бер дә ошамаган эш ияләре нәрсә белән генә эшләсәләр дә, нәрсә белән генә шөгыльләнсәләр дә, алар гел башка төрле булырлар ди. Бу кәефсез, бәхетсез бөек кешеләргә ошамаслар дип әйтә. Һәм шуңа күрә кулга кул сукмаган, эш эшләмәгән, үзенә бер һөнәр, бер һәвәскәр әйбер тапмаган кеше, ул әлбәттә төшенкелеккә бирелә. Әлбәттә рәхәтлектә булмый. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хадисендә хәбәр итте: кем кардәшенә ярдәм итүдә булса, Аллаһ та аңа ярдәм итүдә булыр дип әйтә. Һәм шуңа күрә нинди генә хәрәкәт белән мәшгуль булсаң да, иншалла, ул синең эшең сиңа кәефсез, кәефеңне төшерә торган фикерләр башыңа китермәс. Һәм шулай ук әйтеп узасым килә, мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең халык арасында, татар халык арасында шундый бер кыйсса таралган. Ул чынлыкта ул тормыштан алынган кыйсса, һәм инде ул була торган хәл, әйме, һәм моны әби бабайлар еш кына сөйлиләр. Бер вакытны ди, бер хатын-кыз илап утыра. Бер яшь хатын-кыз илап утыра, һәм моның янына киләләр дә сорыйлар: "Нәрсәгә елыйсың?" дигәч, бу дип әйтә: "Менә мин үсермен дә ди, кияүгә чыгырмын. Кияүгә чыкканнан соң балам туар, шундый матур малай үсер, яшүсмер хәленә җиткәч дуслары белән уйнарга китеп барыр, су буена төшерләр, су буена төшкәннән соң суда батып үлер, шуңа кайгырып елыйм" дип әйтә. Һәм менә бу, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә карасак, нәкъ менә депрессиянең нәрсә икәнлеген күрсәтә. Ни өчен? Чөнки бер эш эшләмәгәндә, бер нинди мәшгульлек белән инде булмаганда уйлый утыра һәм әкренләп баш миенә нәрсә эшли? Уй фикерләрне китерә башлый. Русча әйтмешли, человек начинает сам себя накручивать. Моның турында уйлый, "Булай булса тегеләй, тегеләй булса булай, тегеләй булса булай" дип, ахыр чиктә шушы елап утырган хатын кебек шушындый хәлгә килеп җитә. Чөнки кайда аның малае, әле малае тумаган, әле кияүгә чыкмаган, әле бөтенләй гомер күрмәгән кеше алда нәрсә буласын белеп, елап, төшенкелеккә биреп утыр. Менә шул җәмәгать, менә шул халәттән без сакланырга тиешбез. Әгәр дә без нинди дә булса эш белән мәшгуль булсак, андый уйларга вакыт калмас. Чөнки баш мие кешенең шул эшләгән эше турында уйлар иде. Һәм инде хәзер шушы төшенкелектән чыгара торган берничә үгет-насихәтемне, берничә киңәшемне әйтеп узасым килә. Иң беренчесе төшенкелеккә төшкән, кәефсезлектә булган кешегә иң беренче киңәшем ул да булса, Аллаһка, иманга ябышыгыз. Аллаһ иманына ябышыгыз һәм бөтен тормыш авырлыкларында иң элек сыенычны Аллаһ Тәгаләдән эзләргә кирәк. Иң элек шушы ярдәмне Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Чөнки ничек кенә булмасын, синең авырлыкларың, синең проблемаларың, синең уй фикерләрең нинди генә зур булмасыннар, Аллаһ Тәгалә ул проблемаларны шишәргә кудрәтле. Аллаһ Тәгаләнең кудрәтеннән булмаган бер генә нәрсә дә юк. Шуңа күрә нинди генә бурыч булмасын, нинди генә проблемалар булмасын, отношениялар, дуслар, фәлән, төгән, әйме, нинди генә зур ниләр булмасыннар, Аллаһ Тәгалә аларны бетерә ала. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә әйтә: "Фә иннаху ла яйасу мин раухиллаһи
иллал каумул кафирун. Аллах әйтте, Аллахка имансызлар гына Аллах рәхмәтеннән өметләрен үзәрләр дип әйтә. Димәк, әгәр дә син имансыз түгелсең икән, димәк, әгәр дә син иманлы икән, сиңа Аллаһның рәхмәтеннән өметне үзү тыелган. Нам запрещено терять надежду на милость Аллаха. Потому что Аллах сказал, только лишь верующие сохраняют эту самую надежду. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә Коръәндә пәйгамбәрләр сүзләре дә китерелә. Аларның да тормышларында авырлыклар булгач, ничек иттереп алар реагировать иттеләр. Шулар арасында Юсуф сүрәсендә Яқуб пәйгамбәр сүзләре, Юсуф пәйгамбәр кыссасын ишеткәнегез бар инде, һәрберегезнең дә шулай бит. Юсуф киткәч, ничәдер еллар кайдыр булгач, әтисе бик кайгыра. Һәм менә шул сүзләрендә Яқуб пәйгамбәр әтисе булай дип әйтә: "Кайгымны һәм сагышымны бары тик Аллаһка гына юллыйм" дип әйтә. Бары тик Аллаһка гына юллыйм. Икенче бер аятта: "Күркәм сабырлык күрсәтәм, бәлки Аллаһ улларымның бөтенесен дә кайтарыр" дип әйтә. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Әйюб алейхиссалам Әнбия сүрәсендә 83-нче аятында, без һәрберебез дә белергә тиешбез, Әйюб пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә аны шир белән, авыру белән сынады. Аның тәне бөтенесе теленнән башка һәм калбиннән, йөрәгеннән башка бөтен тәне авыру белән ширләгән иде. Һәм аның балалары үлеп бетте, аның мал-мөлкәте бетте. Һәм шунда Әйюб пәйгамбәр нинди дуа кылган? "Изнада раббаху анни массани ад-дур ва анта архамур рахимин." Һәм Әйюб Раббысына дуа кылды. Дөрестлектә миңа авырлык килде. Һәм син, Раббым, рәхимлеләр арасында иң рәхимлесе дип дуа кылды. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фастаҗабна лаху факашафна ма биhi мин дур ва ваһабна лаху ахлаху ва мислахум ма'ахум рахматан мин индина ва зикра лил абидин." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм без аның дуасына җавап бирдек" дип әйтә. Аның гаиләсен бүләк иттек. Аның бит балалары үлеп беткән иде. Гаиләсе калмады. Без аңа гаиләсен бүләк иттек дип әйтә. Һәм тагын да өстәп үзебездән рәхмәт буларак җибәрдек ди. Бу кисса дип әйтә. Бу әйбер, бу хәл гыйбадәт кылучыларга бер искәртү булыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, беренче киңәш Аллаһ Тәгаләгә ябышу. Сыйынышны Аллаһ Тәгаләдән эзләү. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, күңел дәвасы намаз. Намаз һәр вакыт кешене авырлыктан чыгара. Һәм Аллаһ Тәгалә безне Коръәндә намаздан тынычлык табырга өйрәтте. Намаз күңелебезне тынычландыра торган бер дәва булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Я аyyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, innallaha ma'as-sabirin." Эй иман китергән бәндәләр, ярдәмне сабырлыкта һәм намазда эзләгез дип әйтә. Ярдәмне сабырлыкта һәм намазда эзләгез ди. Дөрестлектә Аллаһ сабыр иткәннәр белән бергә булыр дип әйтә. Һәм кайсы бер вакытта бу аятны укыгач, кайсы бер кешеләр сорый: "Мин намаз укыйм, намаз башкарам, проблемалар китми, проблемалар бетми, күңел тынычланмый" дигәч, ул җәмәгать, ул кешегә нәрсә дип җавап бирәбез? Син, димәк, намазны шул хушуклыгың белән, Аллаһ Тәгаләгә иманың хузурың белән тиешенчә үтәмисең. Чөнки Аллаһның сүзләре хак. Әгәр дә безнең нәрсәдә булса килеп чыкмый икән, димәк безнең үтәү рәвешебез хаталы. Үтәү рәвешебез камил түгел, несовершенный рәвештә. Димәк бездә хата бар, бездә кимчелек бар. Һәм шуңа күрә, әгәр дә намазыбыз безгә ярдәм итми икән, безне гөнаһлардан сакламый икән, әгәр дә намазыбыз безнең күңелебезне тынычландырмый икән, димәк бездә проблема, намазда түгел. Үзебездән эзләргә тиешбез. Намазыбыздан эзләргә тиешбез. Димәк, намаз фарызлары булсымы, нәфилләре булсымы, нинди рәвешле син аларны башкарасың, нәрсәләр турында уйлыйсың син намазыңда? Димәк, шуннан эзләргә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул вакытта Аллаһ рәхмәте белән ярдәмен насыйп әйләр. Өченче киңәш, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса кешегә файда китерү. Кешегә изгелектә булу. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә: "Ахаббун наси илаллаһи анфа'ухум" дип әйтә.
Аллаһка иң сөйкемле булган кешеләр ул башкаларга файда китергәннәр дип әйтә. Башкаларга файда китерә, зыян түгел. Башкаларга гафу итегез русча, зихир итеп биргән кеше түгел, ярдәм иткән кеше. Аларга үзенең изгелеген тидергән кеше. Менә шул кеше, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһка иң якын кеше булыр. Һәм ва ахаббул аъмали ила Аллаһи тааля сурурун tudkhiluhu ala muslim. Һәм Аллаһка ди иң хәерле, иң сөйкемле булган эшләр ул ди мөселманның күңеленә сөйнеш кертү. Мөселманның күңелен күтәрү, аңа нинди дә булса сүзләр әйтеп, аны поддерживать итү, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ илчесе әйтә, мөселман йөрәгенә сөйнеш кертү, шатлык китерә торган гамәл ди. Һәм шулай ук аның кайгысын бетерә торган гамәл. Яки аның бурычын түләп бетерү, яки аны ашатып, ачлыгын бетерү дип әйтә. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез әйтә, миңа бер ай буена мәчеттә иътикаф кылудан да якынрак, сөйкемлерәк булган эш ул да булса мөселманның мәшәкатен бетерүдә булган эштер дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Димәк, әгәр дә бер урында утырмасаң, эштә мәшгуль булсаң, һәм башкаларга файда китергә тырышсаң, ул вакытта синең күңел төшенкелегең, кәефсезлегең дә бетәр иншааллах. Ул вакытта депрессияң да китәр. Һәм дүртенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса, нинди дә булса тормышыбызда килеп чыккан проблемаларны шишу өчен гыйлем, тәҗрибә, хикмәт ияләре белән фикер алышу. Әйе, менә без бүгенге көндә 21-нче гасыр, 2020 ел, безнең бүген айфоннар, безнең бүген әллә нәрсә, безнең бүген автомашиналар, бензинда түгел, электр белән йөри торган машиналар бар, әйме? Tesla һәм башкалары, ягъни тормыш алга бара. Ләкин кешеләр арасындагы булган проблемалар нәкъ шул ук кала. Ничә мең еллар буена дәвам итә торган ир белән хатын арасындагы проблемалары, әти-әни белән бала арасында булган проблемалар, дуслар арасындагы проблемалар, алар шул ук кала, мөхтәрәм җәмәгать. Айфоннар үзгәреп торса да, безнең үзара мөгамәләбез, элемтәбез нәкъ шул булып кала. Һәм шуңа күрә урысча әйтмешли, зачем изобретать велосипед, если уже его изобрели? Һәм шуңа күрә проблемалар килеп чыкса, ул вакытта фикер алыш, хикмәт иясеннән һәм бигрәк тә бәхетле, озын гомер корган улы яшьтәге кешеләрдән тормыш тәҗрибәсен куллану. Алардан сорау, менә шулай килеп чыкты бит әле, нишләргә? Менә шулай булды бит әле, нишләргә дип, алар белән фикер алышканнан соң, иншаллах, Аллаһ Тәгалә файдасын бирер иншаллах. Һәм шуңа күрә менә шушы тәҗрибә, хикмәт ияләре белән инде фикер алышканнан соң, Аллаһ рәхмәте белән шушы проблемалардан чыгу юлларында күрсәтелер иншааллах. Һәм инде ахыр сүзендә әйтәсем килә, иң соңгы киңәшем ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләне искә алу, зикрләр кылу. Аллаһ Тәгаләне еш искә алып, әйме, Аллаһка дуга кылу. Менә бу җәмәгать бөтен эшләрне бетерә торган, бөтен авырлыктан юкка чыгара торган, тормышыбызны җиңеләйтә торган әйберләр. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларына киңәш итә иде. Авызың ди зикр белән юешләнеп торсын һәр вакыт дип әйтә. Зикр әйтеп, субханаллаһ, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһу акбар, субханаллаһи ва бихамди, субханаллаһил азим, һәм башка төрле зикрләр. Ә безнең авызыбыз нәрсә белән юешләнеп тора? Аллаһ сакласын, кемдер хәтта сүгенү сүзләре беләнме, кемнеңдер буш сүзләре беләнме, кемдер шәйнәү беләнме, гайбәт беләнме юешләнеп тора? Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебез үзебездән сорау алыйк. Минем телем нәрсә белән юеш? Мин нәрсә кабатлыйм? Мин нәрсә әйтәм? Аллаһ разый булган сүзләрме, зикрләрме, дугалармы, яки башка күркәм сүзләрме, яки Аллаһ газабына, ачуына китерә торган сүзләрме? Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз барыбызны да бәла казалардан сакласа иде, һәм барыбызның да тормышларыбызга күркәм һәм сөйнеш арттырса иде, бәхет шатлыкларын насип әйләсә иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.